Беренче класска сыйныфка күчәм. Күкмарада яшим. Мин Хамиджанова Валия. Фәриянең классташы. Күкмарадан. Сез бу лагерьга беренче мәртәбә барасызмы әле? Әйе, беренче. Ни өчен сайладыгыз шушы сменаны? Ошады. Әйе, монда направлениелар. Безгә ярый торган. Монда бит инде социаль челтәрләр белән эшләү турында. Сез алып барасызмы инде алса социаль челтәрне? Юк әле. Юк әле. Башлыйчаксыз гына. Тагын сез нәрсәләр белән кызыксынасыз? Нинди хоббиларыгыз бар сезнең? Кием тегеп. Кием тегергә? Үзеңә тегеп кигәнең бармы? Нәрсәләр кигәнең бар? Тегеп. Күлмәкләр, костюмнар. Күбәйгән. Молодец. Мин сәләнтә булдым. Анда бик күңелле, үзенең сәләтнең үзенең изюминкасы бар шикелле. Менә шундый ул Атмосферасы шундый. лагерьлар, шундый атмосфера, тыныч, әйбәт, бик күп дуслар табасың, бик яхшы. Да, татарча эшләшәбез. Татарча кешеләр, управление.